Бүген мәктәп тапшыруында без Ялашта орта мәктәбе укучылары булырбыз. Мәктәбебез нинди тормыш белән яши, нәрсә белән шөгыльләнә, шул турында сөйләрбез. Белем йортыбыз авылыбызның иң гүзәл урынына урнашкан, тирә-якка ян биреп балкып тора. Якты йолдыз кебек балкыйсың син балачакның аяз илендә. Туган йортым сыман газиз булып торасың син күңел түрендә. Булачагыбызның иң гүзәл җаваплы мизгелләре шунда үтә. Биредә уңайлы шартлар булганда гына тиешле нәтиҗәләргә ирешеп була. 12 баскычны күтәрелеп, мәктәп ишеген атлап керү белән серле әкият дөньясына килеп кергән кебек буласың. Мәктәп. Әлеге сүзне әйтү белән күз алдына зур, якты заллар, кояш нурына күмелгән иркен бүлмәләр, чәчәккә төренеп, әйтерсең, сине елмаеп каршы алучы тәрәзәләр килеп баса. Мәктәптә тирән белем алу өчен бөтен шартлар да тудырылган. Зауык белән бизәгән якты, җылы сыйныф бүлмәләре үзенә тартып тора. Мәктәп бүген ничек яши, укучылар, нинди уй-фикер белән, хыял-өметләр белән яна, мәктәбем бүген нинди сулышта? Менә шулары белән таныштыру өчен сүз мәктәбебез директоры Хананов Рамил Фәнис улына бирелә. Бу уку елында Ялашта орта мәктәбендә 72 укучы белем һәм тәрбия ала. Укучылар Ялашта һәм Мишабаш авылларыннан килеп укыйлар. Шулай ук 10-11 класска Шыкшы авылында килеп укучылар бар. Безнең мәктәбебез заманча җиһазландырылган, укыту өчен барлык шартларда тудырылган. Бу уку елында мәктәпкә үсеш ноктасы программа буенча физика, биология, химия кабинетларына ремонт ясалды һәм укыту җиһазлары кайтартылды. Узган уку елында 4 укучыбыз 11 сыйныфны тәмамлап, югары уку йортларына керделәр. 1 класска 5 укучы белем алырга керде. Безнең максатыбыз укучыларга федераль дәүләт белем бирү стандартларына туры китереп, белем һәм тәрбия бирү, бөтен дәүләт имтиханнарына, веб-парларга әзерләү. Моның өчен укытучыларыбыз бар көчен куеп эшлиләр, дәрестән тыш өстәмә эшләрдә алып баралар. Шулай ук без өстәмә белем бирү өлкәсендә дә эш алып барабыз. Мәктәптә спорт, бию, оста куллар, театр, туган якны өйрәнү түгәрәкләре эшли. Бу түгәрәккә балалар бик теләп йөриләр. Узган укудан тыш без укучыларыбызга хезмәт тәрбиясе бирергә тырышабыз. Җәйге ял вакытында мәктәп яны хезмәт лагере эшләде. Шулай ук 14 яшьлек тулган укучыларыбыз авыл җирендә урнашкан оешмаларда хезмәт куйдылар. Аннан тыш мәктәп яны Кояшкай лагере эшләп килә. Безнең укучыларыбыз бик актив, алар спорт ярышларында, фәнни конференцияларда, төрле иҗади конкурсларда катнашып, җиңүләрдә яулыйлар. Әлбәттә, монда укучыларның да роле зур. Мәктәбебездә бик тырыш үз эшләрен яратучан 23 укытучы белем бирә. Шуларның 18-е беренче һәм югары категорияларга ия. Булачакның иң гүзәл вакытлары мәктәптә үтә. Безгә төпле белем һәм тәрбия алу өчен уңайлы шартлар тудырылган. Мәктәбебез якты, җылы, яңа технологиялар белән баетылган сыйныф бүлмәләре белән үзенә тартып тора. Синең сүзләрең белән килешәм. Укытучы сүзе гади сүз түгел. Көзнең ачы җилләреннән саклаучы һәм олы тормышка юл күрсәтүче, озатып калучы бөек җан укытучы ул. Чыннан да әлеге мизгелләр кеше күңелендә мәңгелеккә истә кала. Беренче дәрес, беренче укытучы.
Şeşekten şeşekke koşulup, birine ihtibar vermişem. Balcıya bakırtı tırışıp, tuktamay karanlık düşmüşem. Bız kileler yüzlegen minlegen bakırtı. Biz diyeler şiyabık şifalı bal tatlı. Karamı yağmurga dağga, eşeşe jılına salgınga. Balcıya bakırtı tırışıp, kirekse olmadı düşmana. Bız kileler yüzlegen minlegen bakırtı. Biz diyeler şiyabık şifalı bal tatlı. Башлангыч сыйныф укучыларыбыз яңа алымдар, яңа технологиялар кулланып, укучыларга төпле белем бирәләр. Алар һәрбер теманы сабыр гына җентекләп аңлаталар. Дәресләрне иҗади якын килеп, уеннар, күнегүләр, инновацион технология элементлары белән бергә алып баралар. Быелгы уку елының ачылган үсеш ноктасы белем бирү сыйфатын арттыруга шартлар тудыра. Укучыларның физика, химия, биология фәннәрен үзләштерү өчен мөмкинлекләрен арттыра. Үсеш ноктасы ул заманча корылмалар белән яңартылган кабинетлар. Анда махсус белем алган иҗади педагоглар эшли. Мәктәп кешегә бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә. Бу эшләр дәресләрдә һәм дәресләрдән соң вакытларда башкарыла. Мәктәбездә Мишәбуй Республикасы балалар оешмасы эшләп килә. Алар җитәкчеләре Рафига Рашитовна белән төрле район һәм республика конкурсларында катнашалар һәм күп призлы урыннар алалар. Иртәдән кичкә кадәр җанлы эш кайный. Уку белән беррәттән сыйныфтан тыш чаралар оештырыла. Укучыларыбыз мәктәп, район, республика, Россия күләмендә үткәрелүче бәйгеләрдә актив катнашалар. Ел саен үткәрелүче иң шәп әйдаман бәйгесендә Ахметова Азали 2 ел рәттән иң иҗади әйдаман номинациясендә җиңүче булды. Иң яхшы мәктәп думасы бәйгесендә дә дума активистларыбыз алдынгылыкны бирми. Коррупциягә каршы Надо жить честно бәйгесенең Знай и не допускай рәсем номинациясендә Ахметханова Алиня беренче урынны алды. Грамота һәм кыйммәтле бүләк иясе булды. Һәр даим акцияларда катнашабыз. Волонтерлык эшендә яратып башкарабыз. Ялгыз яшәүче әби-бабайларга булышуда безнең төп бурычыбыз. Безнең мәктәптә уку белән беррәттән тәрбия чараларына да зур игътибар бирелә. Төрле иҗади бәйгеләрдә актив катнашабыз. Мәктәбебез тулы канлы тормыш белән яши. Инде традициягә әйләнгән бәйрәмнәрне үткәрү өчен зур тырышлык куябыз. Ел саен төрле формаларда үткәрәбез. Безнең ашханәдә ачык кызы пешекчеләребез Гөлнур Рафаиловна һәм Рагида Давыдовна, Захатыбыз Римма Илхамовна тәмле ризыклары белән генә түгел, ягымлы сүзләре белән дә күңелне күрә беләләр. Укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тукланалар. Гилмединов Айдар Надирович җитәкләгән баскетбол, мини-футбол түгәрәкләренә йөрүче егет кызларыбыз ярышларда бер дә сынатмыйлар, призлы урыннар яулап кайталар. Алдагы сүзебез укучыларыбызның иң яратып йөри торган түгәрәге хоккей турында.
Бу түгәрәкне Габдрахманов Раушан Шыгаепович җитәкли. Укытучыбыз эшен һәрчак нәтиҗәле итеп башкара. Укучыларын да нәкъ үзе кебек тәрбияли. Хоккейга йөрүче укучыларыбызның үзләре белән якыннан танышыбрак китик әле. Беренче тапкыр хоккейга мине әти бастырды. Ул бу мәктәптә укытучы булып эшли. Аның исеме Раушан Шыгаепович. Һәм шушы еллардан буе мин хоккейга бик яратам. Менә минем нәтиҗәләрем. Без хоккей түгәрәгенә лесхозга беренче класстан бирле йөри башладык. Безнең тренер Имаев Айдар Рафкатович. Ул бик әйбәт тренер. Фигуралашу үсештә булган спорт төре булып санала. Ә без өстендә халыкны таң калдырырлык итеп чыгыш ясар өчен нихәтлек көч киткәнен спортчы һәм тренер үзләре генә белә. Безнең мәктәп укучысы Гаянова Диләрә кечкенәдән әлеге спорт төре белән шөгыльләнә һәм урыннар яулый. Хәзер сүзне үзенә бирәбез. Мин 3 яшьтән лесхозда фигуралашу белән шөгыльләнәм. Минем тренерым Романова Анна Владимировна. Минем Купмарада, Казанда, Мамадышта, Биектауда катнашканым бар. Мин анда призлы урыннар алдым. Анна Владимировна безне төрле движенияларга да өйрәтә ала. Мин анда бик тырышып йөрим. Үземнең фигуралашуны мин бик каты яратам. Шахмат акыл көчен генә артырып калмый, иҗади яктан да үстерә. Укучыларыбыз шахмат уены уйнап, үзләрен тыныч тотырга, авыр мәсьәләләрне уйлап хәл итәргә өйрәнәләр. Көндәшеңнең адымнарын күзәтеп бару, ясаячак адымын алдан күрә белергә өйрәнүдә балаларда сиземләү көчен арттыра, игътибарлы булырга өйрәтә. Шакир ва Марселя Мәҗитовның укучылары да моның шулай икәнен яхшы белә. Галимҗанов Булат күп еллар шахмат белән шөгыльләнә. Республика, район ярышларында урыннар яулый. Мәктәбездә бию сәнгатен үстерү максатыннан оештырылган хореография түгәрәге уңышлы гына эшли. Әлеге түгәрәкне Әхмәтҗанова Әдилә Госман кызы җитәкли. Укучылар белән төрле конкурсларда катнашып, призлы урыннар яулап кайталар. Пусть неуклюж он на вид, но на Руси знаменит. Чайник с почтением большим робко стоит перед ним. Тумба-тумба самовар, тумба-тумба-тумба-тумба русский самовар. Тумба-тумба самовар, тумба-тумба-тумба-тумба русский самовар. Мәктәбебездә 2002 елдан бирле туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Музеебыз яшь кенә булса да, 200 дан артык экспонаты бар. Бүгенге көндә дә ул үз эшен дәвам итә. Без аны берничә бүлеккә бүлдек. Мәктәп тарихын, тормышын чагылдыручы бүлек, Ялаштау һәм Мишабаш авыллары тарихы бүлеге, Бөек Ватан сугышы, Көнкүреш кирәк яраклары. Ә инде киләсе бүлек берничә ел әтисе мәктәбебез директоры булып торган, үзе шушы мәктәптә белем алган Татарстанның ат казанган артисты Шамил Бариевка багышлана. Әлеге бүлеккә киңрәк тукталып китик. 1958 елларда Бариевлар гаиләсе Оларташ якларыннан Явлаштау авылына күченеп килә. Әтиләре Мәзгут абый мәктәбебезнең директоры булып тора. Ике уллары Раиф белән Шамил мәктәптә белем алалар. Менә бу фоторәсемдә шул еллар Шамил Бариев бүгенге көндә Явлаштау авылында яшәүче сыйныфташлары белән. Раиф белән Шамил безнең авылны, аның табигатын бик үз итәләр. Балыкка, ауга йөрергә яраталар. Монда аларның дуслары да күп була. 2007 елда Шамил Бариевның кызы Айгөл Бариева безгә үзенең әтисеннән калган иң кадерле истәлекле әйберләрен бүләк итте. Шулар арасында мәктәп бетергәнгә аттестат, театр училищесын тәмамлау турындагы дипломы, сөйгәне Гөлфиягә Шамил абыйның язган хаты, иҗатташ дуслары белән уйнаган шахматы, иҗат юлын тасвирлап барган фотоальбомы, ничә ел бүлмәсендә Шамил абый өчен хезмәт иткән сәгате һәм башка шундый кадерле экспонатлар саклана музеебызда. Авыл халкы сорауы буенча урамнарга исем куйганда бер урам Шамил Бариев исеме белән атала башлады. Мәктәбебез дә әлеге урамга кергән 21-нче йортта урнашкан. Айгөл Бариеваның изге гамәле өчен без чиксез рәхмәтле. Алар белән без бүгенге көндә дә тыгыз элемтәдә торабыз. Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан мәктәптә тиешле эш режимында 9 төрле түгәрәк эшләп килә. Туган якны өйрәнү түгәрәге белән тарих укытучыбыз Ярмиева Гүзәл Мазут кызы җитәкчелек итә.
Бу түгәрәкләр безгә иҗади сәләтебезне үстерүгә, сәламәт яшәү рәвеше булдырырга зур этәргеч бирә. Үлем, үзеннән сорагыз. Нәкъ шушы урында 18 яшьлек егетләр кебек сайрап торды. Үлем! Ты нишләвең инде тагы? Тәңкәмә тидең, явыз килен. Үлем! Дәү бабай, ярамый. Җибәр кызым, азды әбиң, азды. Ярамый, син бик акыллы, бик әйбәт, Дәү бабай. Әби ялгыша, кил, утыр, тынычлан. Син кемнең сүзен сөйлисең, кем ялгыша? Юк, әбием, син бик әйбәт. Юк, Дәү бабай, син бик әйбәт. Сез бөтенегез бик әйбәт. Сезне барыгызны да сагынып кайтам. Килегез, тезелешеп утырыгыз. Утырасым да килми. Үзе генә түгел, безне дә оятка калдырырга җыена бит. Үлем, барыгыз әле, бар. Өйләнәм ди. Түгәрә җитәкчеләре Галимҗанов Илгизәр Әминович һәм Фаворизова Гөлнира Галимҗановна укучыларның мөмкинлекләрен һәм сәләтләрен ачалар. Бу түгәрәкләрдә иҗат иткән нишәре белән күргәзмәләрдә, конференцияләрдә катнашып урыннар алалар. Мәктәп еллары сизелмичә дә узып китә. 11 сыйныф укучылары зур сынаулар алдында торалар. Аларны алда олы ел көтә. Ничек ялгышмаска, тормыш авырлыклары алдыннан югалып калмаска. Шуның өчен безнең 11 сыйныф җитәкчесе Фаворизова Гөлнира Галимҗановна һәм 11 сыйныф укучылары Шакирова Зилә һәм Габдрахманова Ләйсән сөйләп китә. Безнең мәктәптә ныклы белем һәм тәрбия бирелә. Теләгән укучы рәхәтләнеп, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнү мөмкинлеге бар. Безне тирән белемле укучылар укыта. Форсаттан файдаланып, укытучыларыбызга рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Ә инде сыйныфташларыма имтиханнарда зур уңышлар, хыялларының чынга ашуын телим. Кадерле укучыларым, мин сезгә теләкләремнең иң моторларын, иң изгеләрен телим. Имтиханнарыгызны яхшы билгеләргә тапшырып, үзегез теләгән уку йортларында белем алып, җәмгыятебезгә, илебезгә кирәкле кешеләр булсагыз иде. Сезнең алда олы сынау тора. Сез торасыз юллар чатында. Сезнең алда төрле юллар ята, төрле якка юллар чакыра. Кайсы гына юлны сайласаң да, туры юлдан чыкма, туры бар. Мәктәбеңдә калган остазларың адымыңны күзләп торырлар. Хөрмәтле телевизор караучылар, мәктәп ул гаҗәп дөнья, ул икенчебез. Мәктәбебез тормышы турында бер тапшыру кысларында гына сөйләп тә, күрсәтеп тә бетереп булмый. Белем алу ул энә белән кыек казу дип белми әйтмәгәннәр борынгылар. Белем алуда без сезгә зур уңышлар, нык сәламәтлек, бәхет телибез. Тапшыруны алып барлар. Мин Булат Камҗанов һәм Искәндәрова Сабина. Сау булыгыз.